хәзер практик өлешенә күчик. Беренче бирем. Бирелгән объектларның кайсысы матди объектларга керә? Үсемлекләр, инша, эш кораллары, хайваннар, телефон шалтыравы. Уйлап карагыз әле. Җавапларны тикшерик. Демәк, үсемлекләр, эш кораллары, хайваннар матди объектлар була икән. Яхшы. Икенче бирем. Бирелгән объектларның кайсысы энергия була? Үсемлекләр, инша, атомлы шартлау, телефон шалтыравы, кәгазь кисәкләре януы. Дөрес җавап атомлы шартлау, кәгазь кисәкләре януы. Бик әйбәт. Өченче бирем. Бирелгән объектларның кайсысы информация була? Хайваннар, атомлы шартлау, хәбәрләр, үсемлекләр, белемнәр. Дөрес җавап хәбәрләр һәм белемнәр. Дүртенче бирем. Информатика чыганагы нинди өлешләргә бүленә? Алгоритмнар теориясе, кибернетика, хәбәрләр, информатика теориясе, ЭХМ архитектурасы. Дөрес җавап алгоритмнар теориясе, кибернетика, информатика теориясе, ЭХМ архитектурасы. Шуның белән укучылар дәрес тәмам. Киләсе очрашуларга кадәр сау булыгыз.